Hayırlı kеш, hürmetli televizor kardeşler, Müslüm Televizyonisi özünün tapşırılarını devam ede. Haberler çağrılışı bilen studiyada men Liliya Şaymiyeva. Bulgan vakıgalar turunda kıskaça. Ülgürgen bas okurlarda urup jiyu kampanyası başlanıp gitti. İlkülem ehemmiyetke yapılgan әлегішні uyuşturu barışı bilen Respublika жетекçiligi de kızıksına. Татарстан Республикасы Премьер-министрі орынбасары, Татарстан Республикасы Ауыл хуҗалыгы һәм азык-түлек министры Марат Жапаров җитәкчелегендәге төркем Мөслимебездә эш сәфәре белән булды. Эшче төркем Уразмәт товарлыклы сөтчелек комплексында Август Мөслим агрофирмасының тәҗрибә майданчыкларында булды. Бүген Август хуҗалыгына әйләнеп чыктык. Кырвары бик матур дип әйтәсе килә, кырвары бик чиста. Зерновой варында алсаң да, зимой яровой варында алсаң да, подсолнечник варыгын багышлары бик матур. Рапсварда өлгереп килә. Без бу диленкеләрдә иде шушы производственный пассивларга керткәнче сортларны испытать итеп кертәбез. Минем бу диленке эшләй башлады 2018 елның көзеннән башлаган иде инде чәчү. Потому что теге наутил системасы яңа технология пока менә шуңа наутилга яраклы иттереп сортларны подбирать итәбез инде. Кунаклар Сәфәр авылы тирәсендә игелүче рапс басулары белән танышып, игенчелектә ресурсларны саклау системасы белән эшләү нәтиҗәләрен үз күзләре белән күрде. Ашлыкның киптереп саклауга куюның яңа усуллары белән танышу өчен кунаклар Август Мөслимнең ашлык кабул итү предприятиесенә килделәр. Август инвесторы ел сайын яңа үзгәрешләр кертеп тора. Бүген көндә хәзер сушилкада, элеваторда басып торабыз. Бик күп монда сушилкаларын алыштырганнар, более теге кичлерәк, мощныйракларны куйганнар. Менә безнең артта хәзер закладка в рукава дип, кайсы бер хуҗалыкның сушилкалары юк, кемдер өлгерми, кемдер комбайннар, кемдер сушилкасы өлгерми. Шуңа күрә монда технология республикада безнең елдан ел күбрәк итеп киреп бара. Алтын төскә кергән иген кырларында бүген чын мәгънәсендә зур көрәш бара. Максат быелгы мул уңышны югалтуларсыз җыеп алу. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Игенченең максаты бүген ашлыкны вакытында һәм югалтуларсыз җыеп алу. Узган атаның җомгасында Ислам христиан фермер хуҗалыгы шундый төр хуҗалыклар арасында беренче булып урып җыюга чыкты. Җирлектәге иң ире хуҗалыкның Мөслим Иске Чакмак, Мәтрә, Ольганы, Иске Вәреш, Вәрешбаш, Әликәге Сөренчек авыллары янында 9600 гектар җир биләмәсе бар. Бүген көндә безнең басуда 14 комбайн эшли. 7800 гектар ашлыкны аласыбыз бар. Менә бүген инде ныклап кирип киттек. Гектарыннан контрольный обмалыт 48 центнер чыкты. Көзгө будайга кирдек инде без. Көзгө будай бик күп түгел, 800 гектар гына калганы инде. Язгы культураларыбыз дибез инде. Шул ук вакытта 6 КАМАЗ с прицепом ашлыкны ташый. Бүген көндә тагы 2 КАМАЗ, яңа КАМАЗга акча күчердек, иртәгә алып кайтабыз. 800 гектарда көзгө будай һәм 7000 гектарда язгы будай культураларын җыеп алу бара. Бүген көндә механизаторлар 100 тонна ашлык суктырырга өлгергән. Гектар биреме уртача 48 центнер тәшкил итә. Агромастердагы 15 сезонны эшлим. 6 ел кейс ташладым. Хәзер менә Акрас 585 ны кайтып бирде. Илгизә кеш. Мин үзем Мөслимне көтеп Мөслимне инде укыганда ук җирдә, сапрда укыганда ук җир белән мәшгуль килгәнем инде. Кызыксындыру ягыннан, акча түләү ягыннан инде безнең тоннасына комбайнерларның 585 көчле комбайннарга 200 сум за тонну, кейслар һәм 530 акрасарның 300 сум за тонну. Алар инде җиңел эшләргә быел инде 2 миллионга хәтле акча эшләялар. Быел ашлык будайның урожайнысы бик әйбәт, теге 25 елга беренче тапкыр шундый урожайнысын күрәбез. Үстерелгән икмәкне вакытында һәм югалтуларсыз җыеп алу механизаторлар алдына куелган төп бурыч. Бүген хуҗалыкның басу кырларында Акрас, New Holland, Кейс маркалы 14 комбайн эшли. Механизаторларга кайнар аш ашату оештырылган. Елдагыча кызыксындыру чаралары турында да онытмаганнар. Лилия Шәймиева, Динар Менхажев, Мөслим телевидениесе. 1 августта Үзәк мәйданда фонтан эшли башлады. Төзекләндерүдән соң тагында заманча төс алган фонтанны рәсми төстә ачу чарасында район башлыгы Альберт Хуҗин да катнашты. Демонтаж эшләреннән соң фонтанның иске насосларын алып, биредә куәтле насослар урнаштырылды. Яңа төрле су сиптерү системасы куелды. Фонтанга бигрәк балачага сөенә. Бәйрәм башланганчы фонтан янында утырып истәлеккә фотога төшүчеләр дә, фонтан суын чәчләтеп уйнаучылар да булды. Фонтан инде ул безнең шулай ук тагын бер тапкыр җыелып, дуслар белән, инде туганнар белән, килгән кунаклар белән моннан үтеп, аралашып, рәхәтләнеп җыри торган, ял итә торган бер җиребез булыр.
Шынап та инде Эльвира айтып китте, без фонтаныбызны самообложение акчасына ремонтладык. Бергәләшеп, димәк ул менә бөтенегез монда өлеш керткән, һәрберегезнең өлеше кергән бу фонтанга, һәм инде ул безгә озак еллар матур итеп хезмәт куйса, без үзебез дә сөенербез. Фонтан инде күп кенә улы зур шәһәрләрдә генә күреп йөргән. Инде менә районнарда, район үзәгендә күрү инде ул бөтен районга да тәтеми. Менә шу фонтанның Мөслимдә булу, Мөслим үзәгендә булу, һәм аны шулай карап, тәртипләп тоту инде халык өчен, бала-чагалар өчен, гаиләләр белән чыгып ял итү өчен бик матур урын. Бер күңелгә шундай кинәт кенә шундай матурлык, көч, дәрт кергән кебек булды. Бигрәк тә балалар, яшьләр сөенгәндер инде. Зурларга да яшь вакытларны искә төшереп куйдык. Без Чишмә буена бара идек. Алар инде фонтан янында танышырлар. Фонтан кишин төрле төстәге утлар янып тора. Ремонт эшләрен Казанның Фонтан Сити подрядчы оешмасы башкарды. Үзәк мәйданда ясалган фонтанны райондашларыбыз соклап тотсын иде. Зур тантана хисен тудыручы мондый объектлар зур шәһәрләрдә дә бик сирәк күренеш әле. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 30 июль Мөслим җирлегендә мавыктыргыч чара узды. Аны Татарстан Республикасы Көрәш Федерациясының Мөслим бөлеге һәм Азнакай аэро хәрби патриотик яшүсмерләр спорт аэроклубы оештырды. Шуганка һәм Азнакай районының Татшуган авыллары басуы киселешендә ясалган махсус аэродромга А-22 аэропракты төште. Чарага мөслимләр генә түгел, күрше-тирә районнардан да килүчеләр шактый иде. Шушы минем төп профессия түгел, бу минем эшләткәндә хобби. Инде 6 ел эшләм хәзер самолетта. Шуңа күрә шушы булу өчен яшьтән хыял булган икән, тиешле белем. Шушы буларга мин үземчә инде үзем шулай булган. Мөслим җирләрендә эшләп йөрибез. Шундай матурлыкларны күрергә, күрсәтергә. Инде бу авылда менә Шуган авылында беренче тапкыр төштем. Шундай матур чара беренче тапкыр үткәрелә. Алгиз Фаритовичка, аның командасына бик зур рәхмәт. Шул балаларның күңелләрен күргән өчен, көндә шундай матур искитмәле, шундай кеше күп килде. Очучы пилотлар Илдар Фазуллин, Рамил Гаязов, ветеран очучы Рәшит Шафиков белән теләгән һәркем әңгәмә корды һәм истәлеккә фотога төште. 3 километр биеклеккә күтәрелергә, аэропрактта очарга теләүчеләргә мондый мөмкинлек тә тудырылды. Һава белән мәхәббәт безнең аеруча. Инде 4 километр биеклектән парашют белән сикергәнем бар. Менә бүген инде шушы аэропрактта очып, тагын бер кат табигатыбызның, туган җиребезнең гүзәллегенә сокланырга дип килдем. Экстрим спортның бер төре, спортны яратып яшибез. Шуганка басуына Бурал авылыннан килдек. Илдар Фазуллин безнең Буралларның birden-bir uçuşu bulup yetişken jigite. Buralda başka uçuşuğa okuyan kişi bulmadı. Biz onun bilen bir gururlanabız. Шуганка авылынан Татшуган юнәлешендә 700 метр ераклыкта узган чара күкне гизүчеләр өчен аеруча истәлекле булды. Чараны башлап йөрүче һәм игәнәчесе Татарстан Республикасы Көрәш Федерациясының Мөслим бүлеге җитәкчесе Алгиз Кырбанов. Может, шушы районыбыздан киләчәк булганнан пилотларыбыз чыгар, летчикларыбыз шул максаттан чыгып бу эшләнде. Бүген инде безнең bu hava beyramigine tugul bugün халыкара дуслык күнүдө şu maksatda var bu Eybir'de Aznakay rayonu bilen Müslüm rayonunun köprülerin yakınlaytığı. Шиксез кеңелекләре Зәңгәр күк гөмбәзе биеклеге белән сакландырган күк юлын имин үтеп кайту пассажир өчен генә түгел, пилот өчен дә иң зур шатлык. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә төрле гаскәрләрдә хезмәт иткән ир-егетләрне бәйрәмнәр белән тәбрик итү матур традициягә әверелде. 31 июль көнне Мөслим скверында хәрби диңгез флоты көне билгеләп үтелде. Диңгездә хезмәт итеп кайткан ир-егетләргә район башлыгы Альберт Хуҗин бәйрәм тәбрикләүләрен җиткерде. Бу көн чын иратлар ватанның чын патриотлары, диңгез хезмәте романтиклары бәйрәме. Матрос һәм старшиналар, мичманнар, офицерлар, генераллар һәм адмираллар бу көнне елда көтеп ала. Диңгез истән чыкмый, чөнки яшьлекнең иң матур вакытлары шунда үткән. Бу кадерле вакытлар. Һәр вакыт истә. Иң элек Североморскида служиттем, аннан соң Балтикада инде. Төрле илләргә барырга туры килде.
көңілден шықмайын де. Шоңа әлі қортайып бітсем де қаман ешлер янына келем. Жақсы емес, қызметтік екі тапырысқа қайттым. Барса әйбет болды. Барса. Барып қайтасым келе жаңадан. Өзім ақбайында өскеш, соны яратам. Североморскіде қызмет еткен. Деңгізлер, океандар кештік. Северді флотының флагман кораблісінде қызмет еттім. Ауыр болды, но ғұрланам, өкіммен. Диңгез флотында хезмәт үткән мөселманнарның җирлектәге җитәкчесе Ринат Исламов та тәбрикләүләрен җиткерде. Җирлегебездә бу бәйрәм быел 4нче мәртәбә билгеләп үтелә. Юбилей елын киләсе елга мемориаль комплекста һәйкәл ачып тантана итәргә планлаштыралар. Мөселмангә данлыклы якорда кайтып төшәргә тиеш. Диңгез сагындыра сүздә юганса. Мондагы чисталык, мондагы һава, саф һава. Корабльләрне күрүбез бер мөҗиза. Мондагы балыкның шуды юк, чиге юк. Шу хезмәт менә торган янда. Океан уже инде миловой океан дип атала. Батуслар, нипешләр, аралашып яшибез шулар белән команданы. Кемем служитканым, хезмәткәр. Мен өзім Москва пехота служиттім. 19 елдан 20 елға хәтлек. Крым республикасында. Севастополь шәһәрендә. Быел ішінде, быел тизіне үтті кетті. Жылы яқларда служиттім, рахат болды. Қайткашта келе-кетәс келген енді. Рахат служу болды. Иске Карамал авылында гомер буе укытучы булып эшләгән Марсель Юнусов бәйрәмгә оныгы белән килгән. Диңгез хезмәтеннән киеп кайткан 54 еллык формасын бу көнне оныгы кигән иде. Төньяк Амурда хәрби хезмәтен үтәп кайткан Марсель абый истәлекләре белән уртаклашты. Еллар үтсә дә диңгез һавасы үзенә тарта ди бәйрәмдә катнашучылар. Хәрби моряк исемен горур йөрткәннәр һөнәри бәйрәмнәрнең икенче өлешен табигать кочагында уздырдылар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Ел сайын 2 августта илебездә һава десанты гаскәрләре көне билгеләп үтелә. Һава десанты гаскәрләрендә хезмәт иткәннәр елда Мөслим йөрәге скверында җыела. Зәңгәр билетлыларны бәйрәмнәре белән район советының аппарат җитәкчесе Ринат Гарипов тәбрик итте. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Данлыклы һава десанты гаскәрләре бездән башка беркем дә дигән принципле яши. Төрле хәрби операцияларны нәкъ шушы гаскәр егетләре төгәллек һәм зур батырлык белән үти. 80 дә кайткан инде армиядан. Шуннан бирле һәр вакыт көтеп алам. Дусларымны күрәм. Бер олы бәйрәм инде. Литва да хезмәт иттем Преней шәһәрендә. 18 тапкыр парашюттан сикерелде. Шофер булып хезмәт иттем. Бүгенге көндә дә шул шофер хезмәтен дәвам итәм. Алла бирсә, дәресләргә. Менә тагын менә сезнең сикерер идегез парашютта менә шу вакыттан искә төшерәсезме? Хәзер юктыр инде, хәзер сәламәтлек. Какшау аркасында да хәзер сикерәсе килә инде. Ну, сәламәтлек сикерттермәй булды. Мөслим десантчылар арасында иң өлкәне Масхар Тахауов, Бикмәш авылында гомер итүче Масхар абыйга 90 яшь. Псков шәһәрендә хәрби хезмәтен узган райондашыбыз бүген дә үзе хезмәт иткән шәхеснең санын төп-төгәл хәтерли. Воинский частный город Псков 2 74268 Им-1. Менә воинский частный номеры. Им-1 дигәне первый минометный рота була инде. Шунда хезмәттән город Псков 2. Шунда булгачтан парашюттан сикермәйләр менә. Без хәзерге самолеттан да сикерәдер бит. Һава шарыннан сикертәләр иде. Менә хәзер аны газелле бер машинасы трус белән ул алып килә дә уларны шул һава шарын тартмага утырабыз. Ике кеше утыра, анда ул тартмадан бер үгел төшмәй автомат тотып утыра. Алай-балай трус өзелеп китсә, теге атара кирәк. Хезмәт иткән вакытта 18 мәртәбә сикердем әле ул. Ушенҗага барган шутланмый. Мондый парастайларга гына шутлана. Ана шул һава шарыннан сикергәне генә. Безнең менә шулай елда шайтып 2 август көнне шушы нигә гаскәрдә служить кайткан җегетләр шайтып нигә чыгалар, бәйрәмгә чыгалар. Бүген дә менә җыелдык. Менә үзебезнең хәзер нене ясыйбыз, һәйкәлебезне ясыйбыз. Монда безнең ясалып бетмәгән парашют булачак, стелла булачак монда. Бик зур проект безнең, где-то 700 меңлек проект данный момент тора, но уже 300 меңгә керде инде. Там
400 мыңдық проект қалдары біздің. Екінші жылға енді открытие болады, бүтін үстінде шақырабыз мұнда. Районда узган чарага танылган блогер Рамис Гыйлметдинов та кайткан иде. Мөслим киявенә 11 мәртәбә парашют белән сикерергә туры килгән. Алып киттеләр беренчедән нигә Омскига, анда учебный центр, без анда өйрәттеләр. Нигә Башнидан дип әйтим, нидән БМДдан отырга. Соңрак күчәтләр мине Псковка, һәм Псковта шунда хезмәт итеп бетердем. Һәм парашюттан 11 тапкыр сикердем. Мөслим йөрәге скверында узган чарага быел кичкенә балаларын алып килгән әтиләр дә күбәйде. Илешкәй балалар бакчасы сабыйлары да бәйрәмне тамаша кылды. Озак еллар Мөслим лицейында тормыш иминлеге нигезләре. Физкультура дәресләрен укыткан Альберт Иванов солдат хезмәте узып кайткан егетләр белән горурлануын яшермәде. Хәрби десант гаскәрләре моннан 1930 елны беренче тапкыр Андыва самолетынан парашютистлар ыргытып караганнар. Шуннан башлаган аларның тарихы бүгенге көнгә текле. Ну инде менә бүген алар действительно шен батырлар 1944 елны Херсон шәһәрен алар беренчеләрдән булып азат иткәннәр. Маргелов генерал алар белән җитәкчелек итә. Менә бүген көндә менә безнең җегетләр менә монда җыелганнар как раз шушы Маргеловның памятниге тарафында. Вот бу десант гаскәрләренең әтисе оештыручы. Вот аларның бүген олы бәйрәмнәре менә инде безнең райондашларыбыз, егетләребез. Шуларның арасында шактые минем үземнең укучылар. Сугышчан һәм хезмәтданы мемориаль комплексында Совет хәрби башлыгы Василий Маргеловның бюсты да урнаштырылган. Десантчыларның махсус почмагында төзелеш эшләре киләсе елда төгәлләнер дип көтелә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Быел Мөслимдә 4нче мәртәбә Күкин фестивале үтте. Кояшлык ял зонасында оештырылган бәйрәмдә оста хәвәскәр балык тотучыларына түгел, балык ашарга яратучылар да вакытларын күңелле һәм файдалы итеп уздырырга теләүчеләр дә шактый җыелган иде. Үз гомерендә бер мәртәбәдә балык тотып карамаган ир-егет юктыр. Малай чакның иң кызык һәм кадерле шөгыле ул балык тоту. Бәйгедә катнашучылар арасында хатын-кызлар саны да елдан-ел арта бара. Менә бу фестивальгә мин икенче тапкыр киләм инде. Менә уже егетләр кара бирәләр эстафета урыннарын. Мисс Рыбачка призын алдым. Быел инде миңа приз кирәк түгел, катнашу бик кыйммәт. Яшь чакта да тоттым балыкны, хәзер дә тотам. Но мин, конечно, ыкта тотмыйдыр инде. Күлләрдә, буаларда тотам. Анда инде уңышлы тотам, кайтам, Аллага шөкер. Мондый ярышлар балыкчыларның яраткан бәйрәменә үрелеп килә. Чара елдан-ел күбрәк хәвәскәрләрне җәлеп итә. Безнең инде Күкин фестивале быел менә 4нче ел подряд официально оештырыла. Балыкчыларның бит канында ел сайын алар артып торалар. Төрле районнардан киләләр, шатланып, рәхәт иттереп, вакытларын уздырып, үзләренең рәхмәтләрен сөйләп безгә, куанып, уха ашап, шәйләрне эчеп, күңелләрен күтәреп кайтып китәләр. Шул. Мин инде уйлавымча, бу фестиваль безнең дәвам итәргә тиеш, аның масштабы артырга тиеш, ел сайын. Шул. Барыгызны да чакырып калабыз. Ел сайын бер вакытта үтәбез менә шу июль азагында. Шин балыкчы һава шартларының нинди булуына карамастан балыкка чыгып китә. Фестивальдә катнашучыларның елдан-ел арта баруы сөендерә. Бәйрәмгә хәтта күрше район һәм шәһәрләрдән дә кайталар. Күкин сүзен ишеткәч, күп кеше моның нәрсә икәнен белми. Бу сүзне мөслимнәр белә. Бу Мөслимдә Агачы Ак елгасында йөзә торган балык. Менә бүген без Күкин фестивале уздырабыз. Күкин фестивале барлык балыкчыларны берләштерә, аралаштыра һәм дуслаштыра. Авылда күңелле битендә җәй көне багышага гәлгәү, балык тоталар. Шуннан рәнеп киттем инде. Яландым. Нәрсә әйтергәндә, балык тоту үзе күңелле битендә. Нервларны тынычландыра. Монда инде күңел җал итә. Бердән природада буласың инде. Все поднимаемся наверх. Далеко не уходим, около берега здесь собираемся. Дуслар белән очрашасың кайбер чагында инде. Алар белән Бала инде бәйрәм шикелле була дигәндә инде бүген менә тем более инде балыкчылар көне оказывается. Аңа күрә инде монда күп җылда. Танышлар да бар. Егет оештырылган.
Команда эстафетасында әтейле уллар Анисхан Булат Бадретдиновлар командасы беренче урынны алды. 12 яшьлек Булат иң күп балык тотучы буларак иң җитез балыкчы номинациясында җиңүче булды. 1 сәгать эчендә 132 балык тоткан үсмергә бүләккә палатка бирелде. Эстафета тәмамлану белән балыкчылар яр буена юнәлде. Жюри һәрбер балыкчының табышына бәя биреп, күп санлы номинациялар буенча җиңүчеләрне ачыклады. Җиңүчеләргә мактау грамоталары һәм фестивальнең иганәчеләре Игорь Бубеков, Эдуард Батталов һәм Марат Байырхановтан кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Бәйгедә катнашучылар гына түгел, ярышларны тамаша кылучылар да балыкчылар ярышында әзерләнә торган төп ризык тәмле уха белән сыйланды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Әлеге шулар реклама блогыннан соң сез райондашларыбыз Ойгөл һәм Ойрат Шәйгардановлар турында әзерләнгән гаилә бәхет ачкычы исемле тапшыру карый аласыз. Мин Лилия Шәймиева сезнең белән киләсе очрашларга кадәр саубуллашып торам. Исән-имин булыгыз.